Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мәдәният яңалыклары сәхифәсендә без сезне атна саен Әлмәт районында яшәүче иҗади шәхесләр белән таныштырабыз. Ә бит безнең үзебезнең Луч Әлмәт телекомпаниясында да җыр моңга гашыйк булган кешеләр эшли. Аларның берсе музыкаль бүләк тапшыруның алып баручысы Ләйсән Хасаншина. Сәлам, Ләйсән. Сәлам, Рамила. Ләйсән, безнең әңгәмәбез башында тамашачыларны үзең белән таныштырып китсәң иде. Мин тумышым белән Әлмәттән, монда тудым, монда үстем. Мәктәпне дә бетердем монда. Инде мәктәпне бетергәч, институтка да шунда Әлмәткә генә укырга кердем. Безнең Әлмәт дәүләт нефть институтын 15нче елны бетергән идем. Башкортстан егетенә кияүгә чыктым. Ул да бик рәхәтләнеп менә безнең шәһәребездә яшәп ята әле. Ләйсәнне тамашачылар күбрәк музыкаль бүләк тапшыруын алып баручы буларак беләләр. Ә бит ул үзе бәләкәй чагыннан ук сәхнәгә, җыр моңга тартылып үскән бала. Бабасы белән бергә җырлап үсә ул. Безнең телекомпанияга да юлны аңа сәхнә ача. Ялгыш кына булды ул. Алычның туган көне иде, шушында мәҗлескә чакырдылар җырларга. Һәм минем чыгышымнан соң ул вакытта баш мөхәррир Наиля Глямовна яныма килеп, Ләйсән, син дә булай татарча сөйләшәсеңме дим, иә. Менә дә безнең хәрри кастинг үткәрелде. Алып баручы эзлибез музыкаль бүләк тапшыруына. Килеп китмисеңме ди. Икедә уйламыйча икенче көнне килдем, яздырдым. Һәм менә эшләп йөрим әле. Эшләп карыйм әле дигәнем 7нче ел китте бугай. 7нче ел китте. 2013 елда урнашкан идем. Ләйсәннең музыкаль белеме булмаса да, бу аңа сәхнәдә балкырга, төрле бәйгеләрдә, фестивальләрдә катнашырга комачауламый. Ләйсән ЗАГСта никах теркәүче булып эшли. Бүгенге көндә декрет ялында. Шулай да безнең телекомпанияда эшләргә өлгерә ул. Бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрне ул гел ихлас елмаю белән тәбрикли. Ләйсән, күптәннән менә сорыйсым килгән иде. Гел бер белмәгән кешегә котлау сүзләрен укырга җиңелме ул менә шулай елмаеп, әллә авырмы? Рамила, беләсеңме, менә ул кешене бит алар үзләренең биографияларын язып җибәрәләр. Шушы вакытта син инде ул кеше белән танышасың. Аны үзеңнеке кебек хисия башысың, туганың кебек була ул сиңа. Һәм инде мин ул кешене үз туганын кытлаган шикелле кытларга тырышам. Мин аңа бәйрәм белән әйтергә телим. Мин аңа чын күңелдән шушы изге аларның туганнары язып җибәргән изге теләкләрен аларга тапшырырга, үзләрен ничек язганча шулай тапшырырга тырышам. Шуңа күрә ул эш миңа алай авырлык китерми. Барына да җитешә Ләйсәнебез. Көй дә яза, бәйрәмнәр дә алып бара, сәхнәдә дә чыгыш ясый. Нәфисә Сабирҗанова, Минзифа Әхмәтшина, Владимир Федоров, Салават Шаихов һәм Динар Хайруллин язган җырларны башкара ул. Ләйсән, иҗатыңа килгәндә яңалыклар бармы? Җырлар яздырасыңмы? Җырлар яздыру буенча менә күптән түгел генә әнигә бүләк буларак туган көнне энекәш белән җыр яздырдык, дуэт яздырдык. Нәфисә Сабирҗанова сүзләренә көйне үзем иҗат иткәнем. Бик матур гына бер әниләр турында тагы бер җыр туды дип әйтсәм була. Безгә дә җырлап китсәң иде. Әниебез өстәл корып йөри, балалары кайткан хөрмәткә, ак яулыгын чөен әйләгән бик килешә гади күлмәктә. Ләйсән, бик зур рәхмәт сиңа матур җырларың, җылы әңгәмә өчен. Киләчәктә безнең иҗат төркеме сиңа уңышлар теләп кала. Бик зур рәхмәт үзеңә, Рамила, чакырганың өчен. Шулай Алла бирсә, киләчәктә дә бергә эшләргә насыйп булсын. Җырлап яшәргә насыйп булсын, Ләйсән. Рәхмәт бик зур сиңа. Киләчәктә дә без сезне үзебезнең иҗатка гашыйк булган хезмәттәшләребез белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Рамила Хәмидуллина, Рафаэль Сафин, Мәдәният яңалыклары сәхифәсе.